Азнакайда мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсе узды. Аның эшендә муниципаль район башлыгы Марсис Шайдуллин, Татарстан мәгариф һәм министры урынбасары Алсу Асадуллина катнашты. Киңәшмә алдыннан кунаклар укытучылар һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Сегодня начинаем с момента торжественного, может быть, воспоминания, дань уважения нашим коллегам, которые для нас с вами все примером стали. И сегодня очень важно, в год педагога-наставника, наверное, помнить тех, кто был до нас, и гордо нести звание учителя. Аннан соң Алсу Асадуллина балалар иҗаты һәм той яшьләр үзәкләре белән танышты. Пленар өлеш мәдәният йортында узды. Анда мәгариф хезмәткәрләре узган елгы эшчәнлеккә нәтиҗә ясадылар һәм яңа уку елына бурычлар билгеләделәр. Төп доклад белән мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйлаҗева чыгыш ясады. Марсис Шайдуллин яңа уку елы башлану белән котлап, мәгариф хезмәткәрләренә тырыш хезмәтләр өчен рәхмәтен белдерде. Бер төркем педагогларга бүләкләр тапшырылды. Мәгариф һәм фән министры урынбасары Алсу Асадуллина азнакайлар эшчәнлегенә уңай бәясен биреп, алга таба да аларга уңышлар теләде. 1 сентябрь ул бөтен кеше өчен дә бик дулкынландыргыч көн инде. Һәм без яңа уку елына, яңа өметләр белән, яңа уңышларга ирешербез дип ышанабыз. Һәм инде алдагы уку елы безнең өчен бик уңышлы булды. Безнең Айсылу балалар бакчасы 500 меңлек грантка ия булды һәм иң яхшы билинглар балалар бакчасы конкурсында җиңүче булды. В этом году первоклассников в общей сложности у нас 96 обучающихся будет. За парты в общей сложности сядут 813 обучающихся. В этом году обновлены, косметический ремонт проведен в кабинетах, в коридорах школы. Также в реализации гранта, федерального гранта обновлены психолого-педагогическая база. 1 сентябрьне мәктәп бик матур каршы ала. Яңа грант җиңдек без 20 миллион 120 меңгә. Һәм инде бүгенге көндә ремонтлар тамамланды һәм балаларыбызны каршы алырга мәктәп әзер. İngiliz dili укучысы 53-нче елны башлыйм быел, Алла бирсә. Әле һаман да укытасыз. Менә сезнең өчен 1 сентябрь нинди бәйрәм ул? Бик зур бәйрәм. Бер бәйрәмне бүтән бәйрәмнәрне калдырырга мөмкин, бу бәйрәмне калдыра алмыйм берничә.